Ulyansk өлкәсе мөфтиенең яшьләр белән эшләү буенча орынбасары Рәсүл хәзрәтнең шәһәрдә татар балалар бакчасы яисә мәктәп ачу күптәнге хыялы була. Аның теләген белгәндәй, ул имамлык итә торган мәчет янәшәсендә генә бер бинаны сатуга куялар. Рәсүл мөселман кардәшләребез белән киңәшеп, алар ярдәмендә бу 3 катлы бинаны сатып та алалар. Еллар буе офис итеп файдаланылган бинаны егетләр 2-3 ай эчендә балаларга белем бирү үзәге итеп эшләп тә куялар. Шәһәр мәгариф идарәсе белән килешеп, аны балалар үсеш үзәге дип атыйлар. Безнең иншалла планнарыбыз бу ел 1-2 класс, 2 елларга аллатласа, башка елларда да уже аллатласа безнең күршедәге менә шул бинаны аллатласа ясап бетереп, иншалла башка 3-нче, 4-нче, 5-нче классларда, 6-нчы класска, дальше 9-нчы класска хәтле иншалла ниятебез шунда аллатласа. Шуннан да шәһәрдә эшләүче татар эшмәкәр егетләре белем көнендә дин кардәшләребезгә бик зур бүләк әзерләделәр. Балалардан бигрәк бу бүләккә әти-әниләр, әби-бабайлар шат. Бик зур рәхмәт Расул хәзрәткә, бик каты кенетенеп тырыштылар алар. Бизнесменнарга бик Алланың рәхмәте olsun. Алланың рәхмәте olsun. Я Рабби Аллам, Алла Тәгаләнең рәхмәте белән шул балалар, монда укытсалар, бик дәрәҗәләргә ирешеп, Раббим Коръән хафизлар булып укытсалар. Дин мәктәбе, мәктәп ачулар ул бик шатлыклы хәбәрләрнең берсе. Без шатланып килдек. Иделәдәге намында менә Расул хәзрәткә поддержка ясаган. Алланың рәхмәте ул беренче безнең алып баручы яшь имамыбыз. Bütün Tatar milletine bugün şunday zor bölek buldu. Şunday şanısı şol indi. Balalar mında üsep tertipte, dinde bulurlar Rabbim. Kaysı kim bulur anın, kaysı injener bulur, kaysı kim türlü işteşlerler. Dinini alar unutmaslıklar. Alar dinini kütәрүче bendeler bulurlar. 50 yıllık pedagogik stajı bolgan Роза ханым Җиһаншинамыннан 35 ел элек Ульян шәһәрендә үзе эшли торган балалар бакчасында беренче тапкыр татар төркемнәре оештыра башлаучы фидакар зат. Bizim de килеп утыра дидем, укырга да, эшләргә дә. Әйе, монда укыр өчен дә, эшләр өчен дә барлык уңайлыклар да булдырылган. Чтобы балалар тәртиптә үстеләр, татарча воспитание белән, татар теле белеп, мусульман дин белеп үстеләр. Монда динне өйрәтәләр иншалла, татар телен өйрәтәләр. Бу бик шат, без бик минем гаиләм бик бәхетле, ул шуның яхшы новостька. Хәзер килдердем 2 баланы, ну бакчага бирәм берне. Ни өчен моны сайладыгыз сез? Бу садикмы? Монда татарлар күп, әтәләр что татар теле була. Башка монда китәлек инде. Әле үзәктә 6-7 яшьлек сабыйларга укырга һәм язарга өйрәнү белән бергә ял үтешендә шартлатулар. Мисал өчен йокы бүлмәсендә аларга менә заманча итеп эшләнгән менә шундый караватлар да куелган. Физкультура дәресләре өчен үзәкнең подвалында спорт залда булдырганнар. Узакламы бирегә яңа спорт җиһазлары, тренажерлар да куелачак. Бу көннәрдә үзәк янәшәсендәге тагын бер бинада төзекләндерү эшләре бара. Балалар саны ел саен 1-2 сыйныфка артып барганлыктан, киләчәктә анда өлкән сыйныф балалары белем алачак. Ульянскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.